Ehli şeplere, tatar yaşlara, alga varabız, birge biz buldurabız. Ehli şeplere, tatar yaşlara, alga varabız, birge biz buldurabız. Selam dostlar. Selam. Ruslan tezgina topshiruvni boshlab qo'ygancha bir sevinishim bilan o'rtoqlashim bilan. Nihayat yoz жетті. Sen bu yanılıkla irterek ettin gel sen hamamın moyda itesi kalgan. Yaş etken köp mü? 2 gün atmamızda biteli. 3 atma. Ruslan endi 1 mart menim uchun birinchi o'rinda silamayman. Mana endi uramda boshliqsiz yuriy boshlab shin ma'nosida yoz жетті deganni anglatar. Uramda shunday rahat, men to'ngib yurmay turgan mezgillarni shuni sog'ingan bo'lganman ekan. Şoban yarar soğansan. Sonra angemeni bitiririz senin bilen. Bizge punktual bo'lar kerak. Ham topshiruvni boshlara kerak. Ruslan sen punktual, men baxtli. Ham sen meni mana bilan qutlayda olasan. Şoban sen baxtli bo'lsang, meni Ruslan buluğum bilan qilib olasın. Ruslan, shunday Ruslan endi. Endi biz senin bilan vodnada narsalar bo'lishini qarab ketik. Vau, qarab жүреді, міне дәрдімен сөздеріне біздің хит. Nihayat yoz жетті. Яшілер, мен сіздің үшін айдағыз айды. Сүйкімлі сүйегі деген сөз бар бейт. Нашы сүйкімлі сүйегі де айрым бір бәйеге ие болырға мүмкін. Эфирда яшьләр тукталышы. Һәм аның алып барышлары Руслан. Hem Şoban. Başlayız. Руслан, сен бүгін де нинди күн екенін білмейсіңдір енді. Şoban. Ничегинде білмесін, Ренжітесің енді сен мені. Бигрек күліп бұлдықсызға шығарып бітірдің. Шыннан білесің ме? Руслан, ауыр сөйткен болсам ғафу етемін мен сен қарашын. Мен бітесінде сенің шулай дүниядан ұрттақ қалғаныңа иеленген. Бүгін нинди күн? Айт, Матрид. Бик mühim күн. Нинди күн? Бүгін. Шундай күн. Ол Şobanның тузға язмаған, аңлашылмай тұрған әйбірлер сөйлей тұрған күні. Кешеде шулай, бүгін де шул һәм ертеге де шул булашақ, Şoban. Мен сені бошыңа зірек оқыл кіргенде білеген едім. Достар, бүгін бет халықара бәхет күні. Әлбәтте білейді мен мұны Şoban. Сен мені білмей деген боласың. Демек білген болғаш, сен меңа һәм достарыбызға кішкене генә берәр бүләк әзерләгәнсең. Әлбәтте инде. О кішкене генә бүләк бәхет мизгеле. Киләсе видео язма булачак. Сәлем достар, бүгін мен сізге яңа бүтән татар музыкасын күрсәтәчәкмен, чөнки біз Yummy Music лейблның туган көнендә. Yummy Music бәйсез татар музыкасын алга итереп, музыка проектларын күрсәтү һәм концертлар оештыру белән шөгыльләнүче беренче татар инди лейбл. Һәм менә инде 9 ел дәвамында үзенең тыңлаучыларын кызыклы, үзенчәлекле татар музыкасы белән сөендереп тора. Хәзер инде минем янымда Yummy Music лейблының нигез салучы, аның әтисе әйтеп тә була, Ильяс Гафаров. Менә сезнең бу ничек туды бу идея? Yummy Music'ны тудыра. Шундай лейблны. Ол идея инде 2012-дә туган иде. Чөнки без төрле минем коллегаларым төрле төркемнәрдә уйнап, бер вакытны берләшергә булдык, бергә студияны төзеп, анда уртак иҗат җимешләрен чыгарырга дигән теләк белән яшәдек. Һәм көннәрдән бер көнне без шу студияны тормышка ашырдык. Берничә ел анда музыка белән шөгыльләндек. Аннары әкренләп клиплар төшерә башладык. Аннары клиплардан соң фестивальләр оештыра башладык. Һәм шулай әкренләп безнең яныбызда талантлы режиссерлар, талантлы продюсерлар, музыкантлар җыела башлады. Һәм хәзерге вакытта инде без барлык бу юнәлешләрне дә үстерергә тырышабыз. Yummy Music концертларында һәр вакыт дуслык, ирек, иҗатка мәхәббәт хөкем сөрә. Һәм бүген дә бу җылылык сизелә. Лейблның катнашучысы Радиф Кашапов, аларның музыкасы төрле һәм алар музыка турында күз аулауны үзгәртәләр дип әйтә. Һәрбер кеше менә Yummy Music лейблындагы җырларында үзенә якын булган җыр табачак димәк. Без шулай әйтәбез инде, безнең төп шундый фишкабыз, менә без беркемдә ялганмыйбыз. Без нинди бар biz шундый һәм без берничек тә менә сәхнә янында торган тамашачылардан берничек тә аерылбыз. Әйме, алар безнең белән бергә һәм шуңа күрә менә без концертны уздырабыз инде, без әйтәбез, син дә сәхнәгә менә аласың.
Без өметләнәбез, нидер бер кеше менә бу җырларны ишетеп, үзе дә җырлар яза башлар, инде башкара башлар, бу безнең иң зур бәхет булыр иде инде. Бүген безнең яңа җырларыбыз яңгыраячак. Ул мин язган җырларда, ул менә ислам музыкасына да язылган җырлар, ул карап җыры да менә дәрдемән сүзләренә безнең хит. Мин аны ишеттем тоже. Хит. Һәм без аларны тере музыкантлар белән уйныйбыз. Ул бас гитара, аннары нәрсәле фортепиано, клавиша һәм безнең менә карап җырында Регина дигән кыз ул домрада уйный. Уйнаячак һәм флейта яңгыраячак. Менә шундый матур уен кораллары була дип ышанам мин сәгать 6-да. Була, Алла бирсә, мен тыңлаячакмын һәм сезгә күрсәтәчәкмен, дуслар. Ничек бу лейблга эләгергән? Менә мәсәлән, мин җырлыйм, ничек менә сезгә эләгергә? Беренчедән кызыклы заманча музыка язарга кирәк. Һәм әлбәттә татар телендә язарга кирәк. Чөнки хәзер, булай җырлаучы кешеләр шактый күп. Кемдер банкетларда җырлар өчен иҗат итә, кемдер телевизорга эләгер өчен иҗат итә. Biz чыгаручы, biz алып баручы төркемнәр һәм җырчылар, алар татар музыкасына ниндер яңа сулыш, яңа фикер, яңа форма кертер өчен иҗат итә һәм үз тамашачысын ничектер тәрбияләр өчен эшли. Шуңа күрә бездә чыга торган музыка беренчедән алдынгы, икенчедән милли рухлы булырга тиеш һәм әлбәттә тере яңгырашта. Менә тамашачылар, сезнең менә шундый сыйфатларыгыз булса, сез әлбәттә Miami Music лейблына керә аласыз. Welcome. Әйе, социаль челтәрләрдә безне табып, безгә яза аласыз. Бүген бәйрәм хөрмәтенә эшлибез. Без синең белән әлеге тапшыруны алып барабыз һәм видео язмалар карыйбыз. Тагын Руслан, син менә шундый күңелсез. Бүген бит бәхет көне. Бәхетле булуның бер юлы ул кешегә яхшылык эшләү. Һәм беләсең килсә, бәхетле кешеләр бәхетсезләргә караганда күпкә озакрак яши. Минем беләсең килсә, бәхет турында шундый төшенчә ишеткән бар. Бәхет кешегә 50% нәсел буенча күчә, 10% әйләнә тирә һәм инде 40% эшләгән эшләре уйлаган уйларына бәйле. Менә шундый төшенчә турында ишеткәнем бар һәм син әллә ниләр уйлап чыгармайын Чулпан хыялый. Руслан, син бәхет турында шундый фикердә буласың икән, димәк һичшиксез ул сиңа җитми. Беләсеңме, эндорфин дәрәҗәсен арттырыр өчен сиңа күбрәк сары төскә карарга, кара. Спорт белән шөгыльләнергә һәм кояш астында торырга кирәк. Кем әйтте инде моны? Галимнәр. Чулпан, мин галим булмасам да, ышандырып әйтә алам. Безнең сюжетлар шулай ук эндорфин дәрәҗәсен арттыра. Әйдә карыйк. Карыйбыз. Кәеф булмаган вакытта бигрәк авыр инде. Бер нәрсә шисе дә килми, бер нәрсә ашыйсы да килми. Ләкин шишелеш бар. Алар сезнең янда булганда кәефегез һәр вакыт 100% булачак. Кыскасы, без бүген аниматорлар янында һәм бергәләп бүген күңел ачабыз. Кызлар, әйтегез әле, сез кайчаннан аниматор булып эшли башладыгыз? Беренче мен күрдем таныш кызны, кем шул эш белән шөгыльләнде. Шул аниматор эше миңа бик килеште һәм ошады. Шулай менә 6 елдан күбрәк эшлим. Мин 5 ел бәйрәмнәр оештырам. Һәр бәйрәмгә сценарий, уеннар, кунаклар сынына бүлмәгә карап сайлана. Шуңа мин бик күп хәрәкәтчән, күңелле уеннар белән. Әлеге өлкәдә эшләү өчен кешедә нинди сыйфатлар булырга тиеш? Беренче чиратта позитив булырга кирәк, балаларны әлбәттә яратырга, аннары эштән курыкмаска кирәк һәм инде сабырлык кирәк. Сез шундый зур костюмнарда йөрисез, аларда гомумән эшләү кыен түгелме? Әйе, аларда авыр йөрергә, ләкин тора-бара өйрәнәсең. Иң авыр костюмлар 10 килограмм була алалар. Минеке костюм 2 килограмм.
Ого, нинди зур костюмнар сіз мында киіп жүресіз. Мәселен, мен де бір байрам алып барғанда 2 сағат ап бардым, һәм башығына бір костюмның 5 килограмм еді. Шуның үшін 2 сағаттан соң башым әйләнә башлады. Түрлі ойынларны өткергеннен соң нинди де болса бүлеклер қаралған балалар үшін? Әлбәттә, аларга аквагрим һәм шариклардан инде төрле хайваннар, яки чәчәкләр ясыйбыз. Бәләкәйләргә инде үзебез ясыйбыз, алаларга анда инде алар үзләре ясый, үзләре өйрәнә. Демәк, оларны ясау бер дә кыен түгел инде ме? Әлбәттә, бик җиңел, син дә ясап карый аласың. Мин килеп чыгар микән уйнан? Әйдә, ясап карыйбыз, ме? Мин джедай. Нәрсә ясыйбыз без хәзер? Хәзер песи ясап карарбыз. Әйдә, безнең йомшаккай була инде бу хәзер. Нәрсә дип әйтәсез килә инде мине? Минем песигә бик ошамаган булды, ләкин менә шундый песиләр килеп чыгачак сезнең. Килеп чыкмый минем кыскасы, песиләр белән дус түгел. Ярар инде, синең дә бик яхшы килеп чыкты. Шуңа күрә бездән сиңа бар бүләк. Бүләк? Әйе. Нинди бүләк икән? Ну-ка. Вау. Менә ичмасам бүләк булды бу. Бүләкләр әле моның белән генә төгәлләнми, безнең тапшыруны алга таба карый торыгыз. Бүгінгі күні нәрсе біле кеткенін аңладық. Әйдә енді қазір алдағы атнаның яңалыкларымен танышып кетик. Әйдә, әле менә кара, шундый бик шәп кенә яңалык җитем яшьләр өчен. Татарстан яшьләре өчен яңа мөмкинлекләр, яшьләр проектлары буенча бөтен Рәсәй бәйгесе старт ала дигән. Әлеге бәйгедә катнашыр өчен гаризалар 7 апрельгә кадәр кабул ителә. Физик затлар арасында бәйгедә 14 яшьтән 30 яшькә кадәр яшьләр катнаша. Һәр физик зат үзе бер проектка тәкъдим бирә ала. Грантның максималь күләме шулпан 2 миллион евро. Анда безгә катнашырга ярыймы? Ярый менә, кара. Гаризаларын түбәндәге номинациялар буенча бирергә була. Иреклек, иҗади яшьләр инициативалары, студентлар инициативалары, яшьләр медиясе. Менә бусында медиясендә патриотик тәрбия, яшьләр арасында тискәре күренешләрне кисәтү һәм милләт ара хезмәттәшлек һәм бик күп номинациялар бар монда. Дуслар, сез дә интернеттан әлеге мәгълүматны табып катнаша аласыз. Һәм тагын бик мөһим бер яңалык, 20 марттан безнең милли китапханәбез китаплар бирә башлый. Сентябрьдән хәзерге көнгә кадәр анда бит бары тик экскурсиялар уздырыла иде. Ә хәзер китап бирү функциясе кире кайтарылды. Һәм укучылар, һәм укучыларга түгел, башка кешеләр дә иртәнге 9-дан сәгать кичә 9-га кадәр анда китап укый алалар. Ого, бу бик яхшы китап яратучылар өчен. Ә хәзер инде сәнгать һәм сәхнә сөючеләр өчен тагын бер шәп кенә яңалык менә монда. Шаян ТВ каналының сайтында шундый яңалык ишетелде. Шаян ТВ балалар телеканалы яшь биючеләрне яңа проектка Бию Батлда катнашырга чакыра. Ул Бию Батл ул заманча музыка дәрте. Халык биюенең эстетикасы һәм классик хореографияның нәфислеге һәм дөресен әйтәм, ул бик шәп проект булачак. Шуңа күрә, дуслар, сез дә кирип, сайтта гаризагызны калдыра аласыз, катнашасыз, үзегезне бар дөньяга танытыгыз. Һәм инде шулпан, кыскача гына яңалыкларга тукталып алыйк та, кыскача яңалыкларга килгәндә, созвездие йолдызлык сайлап алу этапларын дәвам итә. КХЛда Акбарс алдагы урыннарны алып бара. Ниһаят, урамда ял җитте һәм инде укучы балалар, мәктәп балалары каникулга чыга. Әлегә яңалыклар белән сезне таныштырдык һәм алга таба эшлибез. Сюжетка күчәбез. Әйдә. Карыйбыз. Әйе, иҗади, өметле, сәләтле. Бу безнең яшь буын татар балалары һәм яшь үсмерләре турында.
Моны алар сәләтле буын бәйгесендә исбатлады. Үзләрен шагыйрь, журналист, диктор һәм хәтта мөхәррир итеп күрсәтте. Дөресен әйткәндә, критерийлар берничә иде. Шул ук әйтик, мәсәлән, тел бистәсе яки сәхнә остасы номинациясын гына караганда да, анда син телнең камиллегенә дә, әйтелешенә дә, кешенең катнашучының, укучының тышкы кыяфәтенә дә, сөйләм теленә дә, дикциясенә дә игътибар итәргә тиеш. Әле шуңа өстәп, табигатьтән бирелә торган нидер бер харизма яисә сөйкемле сөяге дигән сүз бар бит. Менә шушы сөйкемле сөяге дә аерым бер бәягә ия булырга мөмкин инде. Шуңа күрә менә тулаем комплекслы дип әйтик инде бәя бирергә тырышып карадык. Әлбәттә инде үпкәләүчеләр дә булырга мөмкин, чөнки һәрбер мәктәп, һәрбер катнашучы үзен лаеклы дип саный. Ләкин без азмы күпме объектив фикер булдыра алдык дип саныйбыз. Һәрбер жюри әгъзасы файдалы киңәшләрен биреп кенә калмады, сәхнәдән үк үзенең хис кичерешләре белән уртаклашты. Шуның хәтле матур бәйрәмнең шаһиты булдык. Күңелгә бик рәхәт. Менә бу туган тел ялын уйлап тапкан кешеләргә рәхмәт әйтеп утырдык. Менә карагыз, нәкъ шушы йөзләр берничә елдан сәхнәләрдә һәм экраннарда балкыячак. Бәйге кыска вакыт эчендә бик киң кылач җәйде, ләкин бу әле шиге түгел, чөнки катнашырга өлгермәгән, ләкин сәләтле татар балалары шактый. Бүгенге көндә әйтергә кирәк, безнең дөньяда бөтенесе балалар сәләтле, шатлыкка дияргә кирәк, чөнки безне карап торабыз, аларга бездән акыллырак, алар күбрәк белә. Чынлап та аларның сәләтләре зур, аларның ничек әйтергә мөмкинчелекләре дә зур бүгенге көндә техник яктан да. Әйтеп китәргә кирәк, бүген конкурсны уздыручыларга, Шаян ТВ-га, киләчәк буынга, менә шулай яшь сәләтле балалар, сәләтле буыннар киләчәктә безнең татар халкын, Татарстанның журналистлары, алып баручылары, телевидениедә эшли торган кешеләрне шулай яшь вакытыннан аларга мәхәббәте туып, менә алар профессионал булып үсеп, шунда эшләрендә дә профессионал булсалар, шул кирәк. Гади генә татар малае мин. Үз телемдә сөйлим, килимен, милләтемнең барлык халыкларын шуңа саклыйм, хөрмәт итәм мин. Шулай ук күптән түгел татар дөньясында тагын бер мөһим вакыйга узды. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тарафыннан Милли мультфест бәйгесенең соңгы зональ этабы узды. Әлеге этап Казанда Арча, Балтач, Кукмара, Балык бистәсе һәм тагын башка бик күп районнардан 105 эш кабул итте. Алар арасында анимацион фильм, кыска метрлы фильм һәм компьютер уеннары дигән номинациялар бар иде. Һәм нәрсәсе мөһим, булар барысы да татар телендә, татар балалары өчен ясалган. Гомумән республикада бу инде мондый пластны күтәрү үзенә күрә бер зур вакыйга һәм минем бик зур теләгем бу дәвамлы булсын ул. Һәр хәлдә безнең хыялыбыз инде ул халыкара конкурс фестиваленә оештырырга киләчәктә, якын киләчәктә. Инде анда бик мөмкинлекләр булмаса, башта ил күләме. Һәр хәлдә инде бу дәвамлы булырга тиеш һәм бу ел сайын уздырыла торган матур конкурс фестиваль булырга тиеш. Бәйгегә килгән эшләрне жюри әгъзалары гына түгел, тамашачылар да карамыйча калмады. Юк, сөекле алмагачым, уйнасам дәресем кала. Тукта, сабыр ит аз гына, и кадерле алмагач. Һич уенда юк кызык, дәресем хәзерләп куймагач. Шулпан, қаралы, бүгін бит күн белән түн тигезләшкән көн икән. Беләйдеңме моны? Инде Руслан, былай гына бит инде бәхет көне 20 март түгел. Көн белән түн тигез булган кебек, дөньядагы бөтен кешенең дә бәхете тигез булырга тиеш. Шулпан, әле бүген тагын шундый сынамыш бар икән. 20 март көнне күн салкын булса, тагын 40 көн салкын булачак дигән. Сыңырсан, шуңа күрә бит инде мин бүген җылы булганга бик сөендем. Тагын бүгенге көнне ни кадәр бәхетле уздырасың, елың да шул кадәр бәхетле уза дип язылган. Шуңа күрә бүгенге чыгарылышыбыз безнең бәхеткә багышланган. Уф, Руслан, син гомумән тыңламыйсың. Шулпан, шулай җитди чыгарылыш булса, алданрак әйтергә иде инде Шулпан. Хәзер бит инде вакыт калмады. Ярар инде, Руслан, борчылма. Синең алдагы елың иң бәхетле ел булачак. Чөнки хәзер без синең белән җырлы, биюле, коймаклы бер чарага барабыз. Киттек иде. Киттек.
Сәлем, сізбіле татарша уикенд сәхфиясы Хамин Толия ышандырып әйтала. Минем білін сіз тез арада рәхәтләніп йол итірге үйрәнерсіз. Мен әйтем рәхәт тәйінді біздің Татарстанда түрлі дин, түрлі милләт вәкилләре бірге дус яши. Һәм бүтін болған бәйрәмнәрді дә біз бірге қаршалабыз. Мәселен, бүгін Мой шабу бәйрәміне келдік. Мой шабу яғни масленица крәшінлерде славянларда қышны ұзатып, язны қаршылау бәйрәме. Бу көн элек-электен кыш белән яз чиген күрсәтеп торган. Шулай ук әлеге бәйрәмнән соң славяннарда биек ураза атнасы да башлана. Бүген Аккыш урман паркында да кышны озату һәм язны каршылау бәйрәме оештырылды. Анда якынча 26 мең кеше җыелган иде. Бер елга якын барган чикләүләрдән арыган казанлылар һәм шәһәребез кунаклары үзләренең ялларын бүген әнә шулай җыр, бию һәм халык уеннары белән үткәрде. Һәм әлбәттә инде Мой шабу бәйрәмендә бөтен кеше әйлән-бәйлән йөри. Мин дә киттем алар янына. Мой шабу бәйрәмен әлбәттә бию, җырсыз, уеннарсыз күз алдына китереп булмый. Бүген дә килгән кунакларны аниматорлар, артистлар, биючеләр, җырчылар каршы алды. Шулай ук биредә уеннар да бик күп, кешесе дә ылысы эчендә табылачак. Мин хәзер киестек атам. Меня булып чыкмады, әйдәгез бу эшне профессионалларга бирик. Әйдә. Так, пробуем. Давай. Как зовут? Лила. Как? Лила. Вот, все, давай Удачи, сюда. ну-ка, давай. Есть, умничка. Күңел ачы чараларынан хәтта салкын һава тырышы да җылынып китте. Монда хәтта киесек ату уенының да әллә ничә төре бар. Бәлки, монысы булып чыгар. Шуны гына көткән кояштан ныграк җылыта башлаган төсле тоелды. Гомумән рәхәт, җанлы, җырлы бәйрәм булды. Җыр биюләрне яратмаган иратлар өчен дә кызыклы чара уйланган. Алар бүген киез итекләр киеп хоккей уйнады. Биредә артистларның җылма командасы төрле районнардан килгән иратлар көч сынашты. Туңа башлаган сез икән хоккей уйнарга керегез. Ә инде сезне минем шикелле үк хоккей уйнарга кертмиләр икән, җан атыгыз. Яшьләр, мин сезнең өчен әйдәгез әйдә. Бөтен паркка Мой шабу бәйрәменең символы булган кыймак исе таралган иде. Кунакларның да яртысы нәкъ кыймак ашарга килгән диярсең. Чиратның иге-шиге юк. Тик мин генә бу чиратта торырга әзер түгел идем. Шуңа күрә моннан аш кайтып кыймакны өйдә пешердем. Бәйрәмнең иң дулкынландыргыч мизгеле һәр вакыттагыча карашкы яндыру булды. Бәйрәм кунаклары изге теләкләрне әйтә-әйтә карашкыны яндырып, кышны озаттылар, язны чакырдылар. Эфирда яшьләр тукталышы һәм аның алып барышлары Урсан инде һәм шулган. Дөресен әйткәндә, бай бер чынлап та авыр һәм ул башны төрле якларга җибәрә. Сәлам дуслар, бүген, сәлам дуслар. Короче, кем күлеп җибәрә, шуннан 10 сум үзеп биргән. Идле миңа. 10 сум күптә түгел. 50 сум. 10. Син Ярыстан. Мин бигрәк күп син исемне әйтәм. Мин моның белән үземне төрле сугышчылар итеп хис итәм. Давай, хорошо. Вот, делаешь тогда? Ну, серьезно. Мин анда агачларны алып киттем бугай. Җиңгән Султан Зинхар. Сез мәсәлән каработлар хәтта. Сейчас. Бүген бит көн белән төн тигезләшкән көн икән. Вот әйттем мин. 40% уйлаган уйларны һәм әйләнә тирәгә бәйле икән. Шуны беләңме? Вот, белмәсәң бел. Мин сүзләрне онытып Ой-ой-ой. Got the money in the bank like it's intertwined.
Достар, тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Ләкин көн әле бетмәде. Шуңа күрә бәхетле булыр өчен бер генә мизгелегезне ычкындырмагыз. Ләкин бүген генә түгел, иртәгә дә, бер атнадан да, бер айдан да. Чулпанның инде һәр вакытта дип әйтәсе килгән иде. Достар, минем дуслар белән саубуллашасым килде. Шуңа күрә әзерлек вакытны сузам. Болай дисәм, яздырып бетергәч, туңдырма ашарга барабыз дисәм. Дуслар, безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр. Сезнең белән Чулпан һәм Руслан идек. Хуш-хуш. Хуш-хуш. Киттек. Ягымлы җәй артыннан салкын кыш килсә дә